Сүзің біле данла Яшел Үзәнне бәйгесенә мин дә кушылам. Бу гәҗитне мин бик тә яратып укыйм. Чөнки ул минем туган телемдә, татар телендә чыга. Ни өчен яратканымны сезгә шигъри юллар аша белдерәсем килә. Яшел Үзәнгә яшел юл. Күптән түгел генә үтте юбилеең гәҗитем. Көтеп алам һәр саныңны, укып барам һәр битен. Күпме файдалы киңәшләр укыйбыз без гәҗиттән. Бик яраткан дустыбызга әйләндең инде күптән. Яшел Үзән чагылдыра районыбыз сулышын. Һәр яклап сүрәтләп бирә халкыбызның тормышын. Җиткерә ул яңалыклар, бирәдер тепле киңәш. Яңа тормыш башлаучыга буладыр якын сердәш. Һәр укучың язмаларны үз кирәгенә барлый. Шигърият яратучылар синдә каләмен чарлый. Безнең яраткан гәҗиттә эшлиләр уңган кызлар. Бар хәбәрне яктыртучы, алар безнең йылбызлар. Яшел Үзән һәрбер йортта көтелгән кунак булсын. Укучысын һәр вакытта гел рухландырып торсын.